Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Киләсе ярты сәгатьтә без сезгә милләт тормышында булган кайбер мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерербез. Бүген безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә Мәсгуд Имашев. Рәти утырасы килми, нәрсәдер эшлисе килә, ятып торучы артка әйләнәсем килми. Удмуртия Республикасының дини тормышы. Хәрефләрне башта өйрәндек, аннан Коръән Кәрим укырга өйрәндек. Болыклы Шүкәй авылының агабисе. Авыл халкыма, бөтен туганнарыма, бөтен дусларыма баршысына да саулык, сәламәтлек телим. Уфаның Нур театры премьерага әзерләнә. Балаларны татар теленә тәрбияләп, татарча сөйләшергә өйрәтәсе килә. Шундый планнар белән яшибез. Җырчы, драма артисты, композитор, мөгаллим. Гомумән күп кырлы шәхес. Сүзебез Мәсгуд Имашев турында. Заманында Әлмәт музыка училищесын оештыра ул. Аның беренче директоры була. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры белән, озак вакыт Казан театр училищесы белән җитәкчелек итә. Ул язган җырлар татар сәнгатенең алтын фондында. Мәсгуд Имашевка бу ел 90 яшь тулды. Сентябрьдә ул юбилеен Тинчурин театры сәхнәсендә зурлап үткәргә җыена. Шәхесләр сәхифәсендә мәшһүр композитор Мәсгуд Имашев. Бу як виноград үсә, Фатыма җимешләре. Бу якта слива менә пешкәч ашарбыз, Алла берсә килегез. Җәй шушында үтә инде. Мәсгуд абый белән Фатыма апа майдан алып көзге салкыннарга кадәр бакчаларында яши. Быел слива, алма, виноград күп булган. Үз чиләк җимешләрен яшелчәләр ашап, тынычлап гомер итәләр. Мәсгуд абыга тормышның ачысын да, төшесен дә татырга туры килә. Пермь өлкәсе Барда районы Каенавыл авылында туа. Аңа 6 ай булганда гаиләсен кулак дип сүрәләр. 3 яшьтә әтисез, 9 яшьтә әнисез кала ул. Әнисе турында истәлекләре күп түгел, тик алар барысы да кадерле. Яз көне җәйгә авылга бабайларга кайтарып куя. Ләкин минем белән бергә минем зурлык. Менә мин инде буйга ул вакытта инде 6, 7, 8, 9 яшьләрдә шундый зурлыкта капчык тулы конфет пряник тутырып әбиләргә. Миңа шул җитә иде җәй буена ашап чыгарга. Әнисе су йырып салларны конвейерга эләктереп бара торган авыр хезмәттә була. Бер вакыт эштән соң гыйнвар салкынында улына костюмга тукыма артыннан төне буе чират тора. Шуннан авырый да башлый. Мин чакырып алыр, сөя инде. Мен үзем укыта алмыйм, үзем китеп барам инде, балам мин. Менә картәтеңне тыңла, картәтең сине укытыр, кеше итәр. Дип шундый сүзләр белән мәңгегә китте. Мәсгуд абый әнисенең инесе Тәүфыйк абыйсы кулында кала, тик 1940 елда анысы да армиягә алына. Аннан сугышка китә һәм бүтән кайтмый. Бер балага никадәр югалту ачысы, 80 яшьлек бабасы сыендыра. Сугыш вакыты, ачлык, юклык заманы. 7 сыйныф тамамлый, авыл советы секретаре, клуб мөдире була. Тик әнисенең укырга кирәк дигән сүзе һаман колагында яңгырап тора. Пермьгә барып укырга керә, тимерче булып эшли, завод клубында татар түгәрәгенә йөри башлый. Спектакль, концертлар куялар. Шул вакытта кичке мәктәптә 8нче сыйныфны укый. Өйләнергә дә өлгерә, үзе йөргән татар коллективын җитәкли. Ул оештырган татар башкорт җыр һәм бию ансамбленә бөтен шәһәрдән 100гә якын кеше йөри башлый. Заводта смотр узып китә. Икенче көнне цех башлыгы җыелыштан соң Мәсгуд Имашевка калырга куша. Шушы кичә мисне тыңладым. Син сиздем халык ничә кулчак бар. Шуңа күрә син татар булгач, бар үзеңнең Казаныңа. Өйрән. Җырларга өйрән. Син сәхнә кешесе, сәхнәдә булырга тиешсең. Мин айта. Мәсгуд абый Казанга китә, тик композитор булам дип. Бу хыялы да клубта эшләгәндә туа. Үзем элек яшьтән белгән татар җырларын мандолинда чыгаранда, аннан соң тукталып әйтәм, кәгазьгә язып куярга кирәк. Шулай итеп, шахта дигән көйне, алма агачлары дигән көйләрне кәгазьгә утырып, нотага төшердем, мандолинда чыгарып. Үзем уйландым да, шигырен дә яздым,
Kүйін де яздым. Yazgı жыр болды ол. Яз турында барынған. Тәүге иҗат җимешен яшьләр ротып ала, җыр тарала. Соңрак Мәсгут абый газета журналлардан карап шигырьләр табып, көйләр яза башлый. Шул җенләнеп киттем, көйләр язасым килә. Аннан укыйсы килеп, консерватория алдылар җырчылар бүлегенә. Консерваторияда укыганда акчасызлык аны Камал театрына китерә. 5 ел укый эшли. Театрда ул хәтта донлыклы Зәңгәр шәл спектаклендә Булат ролен башкарган. Җырчылыкка укыса да Мәсгут абый көйләр язуында дәвам итә. Аларны Илһам Шакиров, Әлфия Афзалова кебек җырчылар башкара. Вакытны трамвайга кирип, базлагата барасым булып утырып барсам, бер апа tramvayda rahatlanıp kokmara jırap para. Yaşmadım endi men. Bu ko'ngilda rahat. Benim zırlı bit bu apa. Sonradan men maxsus şu tramvayga o'tirib, vokzalga barib yurdim. Şu apani tanarjın. Консерваторияны тәмамлагач Мәсгут Имашевның оештыру сәләтен күреп, Әлмәт музыка училищесын ачарга җибәрәләр. 6 ел анда директор була. Күпләргә таныш сау була. Шу вальсы да шунда эшләгәндә туган. Мәсгут абый санаториядә очрашу вакытында булган хәлне бик сөенеп искә ала. Яңа җырларда җырладым. Анасы ничектер сүз арасында сүз чыгып, әйтеп куйдым инде менә мәктәпләр тәмамлаганда балалар җырлый. Yaratып benim bir jırımı җырлыйлар дип. Яратсам, bir бек таза абый, миннән bir башка зуррак салдан тарды килә инде. Сәхнәгә килде дә. Нәрсә диyor. Минем иң яраткан җырымны siz yazgansız eken bir tabi deyip beni de kuşaklap terbiyelendir rahmet abi sizge deyip şunu şaklardan bulan. Менә бу җырны кыр казлары артыннан әсәрендәге авыр язмышлы Ясминәне кызганып ел-ел яза ул. 50гә якын спектакльгә җыр иҗат иткән. Мәсгут абыйның күп әсәрләре шушы хезмәткә багышланган, төзүчеләргә багышланган, нефтяникларга багышланган булсын, тормышта багышланган. Менә безнең илебезнең язмышына кагылышлы эчтәлекләр әсәрләре аның. Җырларның эчтәлегенә карата Кие туры килә торган, йөрәктән йөрәккә үтә торган аның җырлары. Матур шигырь күңелгә ятып эләктереп алса, башта аны күп мәртәбәләр укып кабатлап йөрим мин. Аннан соң гына көйгә ритмы табыла, моңы табыла. Шуны җырлый, үзеннән үзе җыр хасил була, аннан кәгазьгә язасы килә инде. Кәгазьгә язып Дусларга, җырчы дусларга күрсәтергә кирәк. Шулай да җырларын иң беренче хатынына тыңлата. Фатыйма апа музыкаль белемле, мәктәптә музыка дәресен укыткан. Мәсгут абыйның балалар өчен язылган җырлары күп. Җырларына гашык булып, шуңа чыктым бит инде мин кияүгә. Моңына гашык булып инде. Җырлары бик моңлы, бик йомшак, әни дип кенә тора. Ул моны шиктеп әйтә. Менә кайбер мен буласың бит, кайбер семьяларга барасың. Ирләре шундый нигенә гына әйтә инде ашарга әзермәни. Безнең ишектән керүгә әни ашарга бер нәрсә әзерли алмадыңмы? Мәсгут абыйның 2 кызы, 1 малае бар. Барысы да иҗат ярата. Оныгы Айрат Имашев профессиональ җырчы. Мәсгут абый мәдәният өлкәсендә 33 ел директор булып эшләгән кеше. Казан театр училищесын гына да 16 ел җитәкли. Мен 15 яшымда Казан театр училищесына укырга кергәч, Мәсгут абый минем директорым да булды, һәм вокал дәресеннән укытучым да булды.
Бу минем өчен бик зур. Белсәгез, дәрәҗә мен директор кабинетына кирип, вокал дәресләре өйрәнәдер, беләсезме? Мин шулай итеп күзәтәдер, кызык бит инде җитәкче кабинетында ниләр булганын. Һәм менә шулай итеп, Мәсгут абый белән без инде ничә еллар бер-беребезне белеп, менә шулай тормышта яшәп ятабыз. Мәсгут абый Имашев 88 яшендә генә эшеннән китә, тик иҗаттан туктамый. Хәзер ул элек язган көйләрен нотага сала, яңа җырлар яза, 6 китабы басылып чыккан. Яшисе килеп яшәү, аны бүтән шәре шул. Яшисе килеп яшисең. Менә тик утырасы килми, нәрсәдер эшлисе килә, кешеләргә ярдәм итәсе килә. Ялкау бер ятып торучы картка әйләнәсем килми. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Удмуртия мөселманнары да Корбан гаетенә әзерләнә. Республикада 25-тән артык мәчет бар. Быел Юкамен районының Шәфи авылында салына. Коронавируска кагылышлы вазгыять мөселманнарны өйләрдә калырга мәҗбүр итсә дә, бердәмлек кимемәде, үзара ярдәм арткандыр гына. Ураза гаетен өйләрдә каршы алсак, инде Корбан гаетенә мәчетләргә килергә була. Үз хәбәрчеләребез Сарапул районының Уральский бистәсендә булды. Сүз хәбәрчеләребезгә. Мәчетне салганда үз өлешләрен кертеп, хәзердә булышып торучы иганәчеләр оешмалары бар. Шамил Әхмәлетдинов ишек алдына керүгә тирә-якка хуҗаларча күз ташлый. Кая нинди төзекләндерү кирәклеген шунда ук күреп ала. Имам Әнфис ага да аннан ярдәм сорарга кыенсынып тормый. Уртак тел табалар. Субханалла, менә уже 4 ел мәчет ачылган уже. Постоянно менә Әнфис абый безнең аңа сәламәтлек кирәк дип, аның сораган просьбаларына постоянно помогать. Мул яңгырлардан соң үсеп киткән үләнне дә чабып алырга кирәк. Ират кулы сорый торган эшләрне барлаган арада капкадан хатын-кызлар килеп керә. Алар да улуг бәйрәмгә әзерлек мәшәкатьләреннән читтә калмыйлар. Ачылганнан алып, бистә мөселманнары һәр елны мәчеттә Корбан ашыда уздыра. Уңайлыклар һәм мөмкинлекләр бар. Биредә 300ләп татар кешесе яши. Әнфис ага Салихов гаиләсе белән 79 елны бирегә күченеп килә. Өлкән яшьтә булуына карамастан, мәчет салдыруда әйдәп йөри. Мөселманнар җомга намазларына җыела, никах укытырга, балага исем куштырырга килүчеләр бар. Коронавирус вакытында гына бушап торган. Җатим тутмадык инде. Үзебез кирип йөрдек. Икебез инде без, икебез килеп укый торган инде. Алай узак түгел, шул икебез кирип, ачып укып. Бер 4 рәкъәгәләрне үткәреп укып кайтып китәләр икән. Октябрьдән апрельгә кадәр мәчеттә дин сабаклары укытылып килә. Иратлар да, хатын-кызлар да йөри. Быел гына иртәрәк тәмамларга туры килгән. Рим хәзрәт Коръән Кәримне укырга өйрәтте бездә. Хәрефләрне башта өйрәндек, аннан Коръән Кәрим укырга өйрәндек. Укуы дөрес авыр. Бик әйбәт тәшикмай, шума чыкмай. Удмуртия мәчетләре үз чикләүдән соң 11 июньнән ачылып эшли башлады. Гаит намазлары шәһәр мәчетләрендә ишек алдында укылачак. Авыл имамнары үзләре хәл итә. Кеше күп булмаган очракта тиешле ара калдырып, иштәдә укырга мөмкин. Мәчет артында Корбан китерү урыны да көйләнгән. Бистә халкына шулай уңай. Малны бирегә алып килеп, тәртибен белүче кешегә тапшыра. Корбан итенең бер өлешен мәчеткә бирәләр. Гаит көнне үк табын корыла. Ишек алды киң. Саклык чараларын саклар мөмкинлекләр бар. Корбан ашын быел да уздырырга исәпләре. Мәчет белән яшьтәш алмагачларның да беренче җимешләре өлгереп килә. Илләр, еллар имин булсын. Дини йолалар тәртибен яшьләр сеңдерсен. Балалар өйрәнеп үссен дигән Фисага. Удмуртиядән Нәзир Нагманов, Фәнзилә Зиядинова, Татарлар. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Болыклы Шүкәй авылының агабисе. Авыл халкыма, бөтен туганнарыма, бөтен дусларыма баршысына да саулык, сәламәтлек сорыйм. Уфаның Нур театры премьерага әзерләнә. Балаларны татар теленә тәрбияләп, татарча сөйләшергә өйрәтәсе килә, шундый планнар белән яшибез. Ул Балык бистәсе районы Балыклы Шүкәй авылының хөрмәтле кешесе. Гомере буе кеше дәвалауга тормышын биргән ханым. Авылга яңа шишмә бүләк иткән кеше. Сүзебез 84 яшьлек агаби Тәнзилә апа Шәрәпова турында.
Үзе гомере буе Казанда яшәсә дә, киндек каны тамган туган авылына җәйгә яшәргә кайта ул. Шифалы үләннәр җыя, таң суларын өшкереп, кешеләрне төрле зәхмәтләрдән арындырырга тырыша. Хәер, башкасы хакында киләсе сюжетта. Менә бу Тәнзилә апаның туган нигезе. Хәзерге мәктәп җире. 20-нче гасырның 30-нчы еллар уртасында мулла гаиләсендә дөньяга килә ул. 7 еллык мәктәпне тәмамлагач, 14 яшендә Казанга эшләргә китә. Мине беренче елны эшкә алмадылар, бераз үсәле диделәр. Аннан соң бераз гына кешегә бала карап тордым кирип, аннан соң икенче елны мех берләшмәсенә ул вакытта ФЗО дип җиртелә иде инде. Хәзер фабрика мәктәп, 2 ел фабрика мәктәптә укып, кисүче һөнәрен алдым. Һәм 55-нче елны фабрикага чыктым. Шуннан соң партияга керә, ләкин атеизм хөкем сөрсә дә диненнән ваз кечми. Җиңел промышленность техникумында укып чыга, фабрикада бригадир булып хезмәт итә. Инде 60 ел бергә гомер итүче ире Нәҗип абый белән дә Казанда танышалар. Селинага ул вакытта китә торган вакыт бар иде. Аның да сеңлесе китә, минем дә сеңлем китә. Без озатырга вокзалга төштек. Менә шунда булар күргәннәр дә, әнисе дә моның, аның апасы бар, изнәсе баяны иде. Алар мине күргәннәр дә, менә сиңа кыз дигәннәр. Син моны ышкындырма дигәннәр, моңарга әйткәннәр. Бер ай йөргәннән соң өйләнешәләр. Бу никахта аларның 2 малайлары туа. Нәҗип абый үзе Мамадыш районының Кече Елга авылыннан. Армиядән кайттым прям Казанга. Шуннан инде эшкә урнашып, шуннан анда яшәдем. Кем булып эшләдегез? Мин башта ученик, аппаратчик булып эшләдем. Аннан соң шулук диде, хәзер ул Нәфис дип атала. Әлек ул жиркомбинат, аннары химкомбинат булды. Аннан машинист холодильник установка булып эшләдем. Шуннан төрле сәнәгать предприятиеләрендә эшләп, университетка укытырга китә һәм шуннан лаеклы ялга чыга. Тәнзилә апа 91-нче елда хезмәттән туктый. Аңа кадәр 30 ел эшләгән мех фабрикасыннан Татпотребсоюзга китеп, шунда хезмәт куя. Анда мине эш мәртәбә эшәр елга халык контроле председатель итеп сайладылар. Райком парткомның заместителе булып та планеркаларга җыри идем райкомга. Лаеклы ялга чыгарга 3 ай кала Тәнзилә апаның тормышында зур фаҗига була. Аны автомобиль бәрдерә. Каты тән җәрәхәтләре ала, башына бик каты зыян килә. Ләкин Худайның рәхмәте белән Тәнзилә апа тернәкләнә һәм тормышка яңаша карый башлый. Үзендә кеше дәвалау сәләтен аша, дугалар белән эшкерә, үзе җыйган дару үләннәре белән дәвалый. Туган авылына кайтып, укытучысы торган өйне сатып ала һәм ире белән җәй көннәрендә шунда яшиләр. Кунак өендә төзиләр. Монда Тәнзилә апа үзенең килен булып төшкән чактагы алъяпкыч сөлгеләрен саклый, шифалы үләннәрдән чәйләр эчерә. Көннәрдән бер көнне бака үләне эзләп йөргән вакытта элек булган чишмәне кондызлар буып су астында калдырганын ачыклый. Шуннан Тәнзилә апа бу чишмәне авылга кайтару белән шөгыльләнә башлый. Үз акчасына йөк техникалары китертеп, аны казытып чыгара һәм төзекләндерә. Иртәнге таң Шулпан йолдызы астында урнашкан булганга, чишмәгә таң исемен кушалар. Чишмәкәем, сиңа киләм. Дуга кылам, намаз укыйм. Агышыңа, агымыңа карап, теләк телим. Авыл халкыма, бөтен туганнарыма, бөтен дусларыма барчасына да саулык, сәламәтлек сорыйм. Синең агышыңа, агымыңа карап, теләк теләп, күңел тынычлыгы, жан тынычлыгы алып, тыныч кына кайтып китәм. Тәнзилә апаны хәзер бер нәрсә генә борчый. Әлеге чишмәгә баручы менә шушы ташлы юл. Яртыкә һәм олы яшьтәге кешеләргә менеп төшеп йөрергә бик авыр һәм кайвакыт куркыныч та. Гомеренең шактый өлешен кешегә ярдәм итеп яшәгән Тәнзилә апага хәзер чишмәгә кадәр юл салдыруда булышлык кирәк. Изге чишмәгә ярдәм иткән кешеләргә дә Аллаһы Тәгаләнең изгелеге, рәхмәте киң булыр ди Тәнзилә апа. Халкыбыз бердәм һәм ярдәмчел. Шуңа да әлеге чишмәгә битараф калучы булмас. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Балык Бистәсе районы. Карантин вакытында күп санлы нәфис фильм, сериаллар карау мөмкинлеге ачылса да, театр сәнгатен сагынучылар орта. Сәхнәдә уйнаучы артистлар энергетикасы, тере тавыш, тамашачыларның уртак эмоциялары, булар барысы да хәзер аеруча кадерле. Уфа Нур Татар дәүләт театрының заллары әлеге вакытта буш. Шуңа карамастан биредә 29-нчы театраль сезонын ачуга әзерләнү бара.
Мөдәрис Багаевның пьесасы буенча бер мәл шәһәрдә комедиясының репетицияләре башланган. Артистларны битлек тә, үзара дистанция саклау шартлары да аптыратмый. Иң мөһиме, ниһаять яраткан эшеңә тотыну диләр алар. Әлегә ябык ишекләр артында гөрләп барган театр тормышына Миләүшә Латыйпова күз салды. Зал ярым караңгы, арада дистанция, битлекләр артында эмоциялар күренми. Театр пандемия таләпләренә яраклашып, яңа шартларда эшли башлады. Кызык уеннар килеп чыга, гел шаяру килеп чыга, 1,5 метры, 2 метры дип кенә. Тырышабыз юморга барырга, кызыграк булсын өчен. Менә онлайн эшләдек, без тамашачылар белән театр группасына видео язмалар язып җибәрдек. Нәрсәгәдер без өйрәндек, видео язмалар язырга өйрәндек. Үзебез режиссер, үзебез актер, үзебез гример, үзебез костюм сайлап, ниндидер сюжетлар уйлап чыгарып, тамашачы белән без элемтәдә булдык. Әмма ләкин менә тере аралашу әлбәттә сагындырды. Нур сәхнәсендә Мөдәрис Багаевның пьесасы буенча бер мәл шәһәрдә комедиясының репетициясе бара. Режиссер Илдар Валиев артистлар белән геройларның көчле якларын эзли. Бик кызык кына, интересный гына ул кызыклы гына пьеса. С элементами детектива дип әйтергә дә була, әлбәттә анда мәхәббәт турында. Күптән түгел театр үзгәрешләр кичерде. Биредә яңа мөдир итеп 15 ел дәвамында Туймазы Татар дәүләт драма театрын җитәкләгән Фирзат Габдуллин билгеләнде. Җитәкче дилбегәсен четерекле вакытта кулына алган милләттәшебез Нурның якты киләчәгенә ышана. Әгәр дә кеше белән бер телдә сөйләшсәң, сәнгать телендә сөйләшсәң, біз барыбыз да кешеләр, барыбыз да уртак тел табырбыз дип уйлыйм һәм өметләнәм. Һәм индәшләрбез алга китер, театрыбыз нурлы театрыбыз алга бары дип үмитләнәсе килә. Минем планнарым буенча шушы елның азагында Уфа Нур Татар дәүләт театры Мәскәүдә зур гастрольләрен бирәчәк дип үмиттә каласы килә. Менә шаттырын унтып калдырды. Шуны итеп бирергә куштылар. 29 ел тамашачыны сөендергән Нур театрының репертуарында татар классикларыннан алып, хәзерге заман чит ил акторлары әсәрләре дә куела. Әлбәттә, милли театр буларак, театрда инде безнең татар башкорт театрында милли драматургия булырга тиеш һәм ул бар. Артистны үстерер өчен, артистны чын артист асар өчен артист үзен әзрәк кенә классикага барырга тиеш. Уфа Нур Татар дәүләт театрында киләчәккә планнар бик зур. Шекспир әсәрләрен сәхнәләштерүдән башлап, чит илгә гастрольгә чыгып китү. Иң мөһиме сабыр итеп көтәргә, вакытлар уңай якка борылыр дигән өметтә калалар биредә. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән-имин яшәгез.